Шотланмыйча кая китесең инде. Торбадан тартмый, тегендән агайы, шотланмыйча нәрсә эшләсәң, кая китесең? Узган җәйгенә өлкән кеше биредә яшәүчеләр белән берлектә бармак бегә-бегә йортның бихисап проблемаларын саны иде. Яңгыр һәм кар су үтүче түбә, башка ишелеп төшәргә торган морҗалар, шыксыз подъезд ишекләре. Шәһәрдәге иң тузган йортларның берсе безнең камера объективына шулай киреп калды. Милекчеләрнең күп тапкыр язган шикаятьләре һәм төрле инстанцияләргә йөрүләре бушка китмәде. Комфорт трак милекчеләре ширкәтенә караучы бу йортта бүген ремонт бара. Хәзер бәләле йортта яшәүчеләрне бер нәрсә генә борчый: капиталь үзгәреш сыйфатлы булсын. Наконец-то дождались, что проводит капитальный ремонт. Наконец-то все это будет сделано. Хотим, чтобы было качественно и красиво. Чтобы качество, чтобы жильцы были довольны. Ремонт сыйфатлы һәм яшәүчеләр канәгать булсын. Капиталь ремонт узганнан соң җитешсезлекләр калмасын иде. Әгәр дә подрядчы оешма намуслы эшләсә, соңыннан шикаят белдерүчеләр булмаячак. Ә йортлар озак вакыт төзек килеш торачак. Минем участокта 23 йорт капиталь ремонтланды инде. 23 дом на моем участке уже сделаны. Шул ук Гыймаддинов урамындагы 60-нчы йортта Нурлатлыларга яхшы таныш. Автовокзал күршесендә һәм шәһәрнең нәкъ үзәгендә урнашкан бу объектта тузган торакны хәтерләтә иде. Биредә яшәүчеләрне язгы ташу сулары да берничә тапкыр баскалады. Тышкы ягы ямсез, эчке ягы шактый таушалган йортны торак милекчеләре ширкәте дә ремонтларга алынмады. Чөнки монда җиңелчә буяп яки акшырлап чыгуына ярдәм итә алмаган. Быел җәйгә әлеге йорт танымаслык булып үзгәрәчәк дип ышандыралар Комфорт трак милекчеләре ширкәтендә. Фонд на моем участке очень старый, не только эти, еще есть, конечно. Минем участокта трак фонды бик иске. Капиталь ремонтланасы йортлар тагы да бар. Аларны да программага кертүләрен сораячакбыз. Әмма бу йорт чынлап та араларында иң начары иде. Мансард каты җылытылмыйча ясалган булган. Хәзер аны җылытып яңа профнастил белән тышладык. Без дә биредә яшәүчеләр дә куаналар. Капиталь ремонтны 2008 елдан бирле сорап килдек. Ниһаять программага керттеләр һәм без моның өчен район җитәкчелегенә рәхмәтле. Капиталь ремонтланучы әлеге йортларны узган атнада Чистай трак инспекциясе карап, эшләрнең сыйфаты белән танышкан һәм ширкәт рәисе сүзләренә караганда нормадан тайпылыш тапмаган. Ремонт барышына яхшы бәя биргән. Шулай була калса, Нурлатның проблемалы йортлары исемлегеннән тагы 2 йорт сызып ташланачак дигән сүз.